Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Ишелесең бик авыр. Ковид белән зарарлану үсеше дәвам итә. Ул мал-туар булмаса, оштан үләрбез сыман. Авыл җирендә үз эшен булдырырга теләүчеләр күп, ләкин чынлап тотынучылар бармак белән генә санарлык. Бакара сурасында әйтелгән инде, чишмәләрегез корыса, аны бергездә яңадан чыгара алмассыз дигән. Ирекле авылы кешеләре өмә уздырды. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин барлык транспорт төрләрендә санитар-эпидемиологик чараларның үтәлешен контрольдә тотуны көчәйтергә кушты. Россия төбәкләре җитәкчеләре Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте белән берлектә барлык төр транспорт, авиация, тимер юл, су, автомобиль, җәмәгать транспортында даими дезинфекцияны кертеп, такси һәм кешеләр күпләп була торган урыннарда санитар-эпидемиологик чараларны көчәйтүне тәэмин итәргә тиеш. Таҗлы вирусқа каршы гомуми вәзгыятьнең дәвамы алдагы сюжетта. Татарстанда узган тәүлек эчендә таҗлы вирус йоктыруның яңа очраклары теркәлде. Аның саны тәүлек эчендә 167-гә җитте. Шулай итеп, республикада тагын бер антирекорд куелды. 2 очракта авыру читтән кертелгән. Зарарланучыларның калганнары чирне элемтә юлы белән йоктырган. Бу хакта Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. 39 кеше хастаханәгә урнаштырылды, 128-е өйдә дәвалана, диелә ведомствода. Шулай итеп, төбәктә пандемия башланганнан бирле рәсми рәвештә авыруның 29707 очрагы расланган. Татарстанның 24636 кешесе, шул исәптән 25-е узган тәүлеккә савыккан. Татарстанда 1 426 700 кеше коронавирустан прививка ясаткан. Вакцинацияләнүчеләр санын көнлек артуы 31300 тәшкил итте. Шул ук вакытта 1 8592 кеше вакцинаның 2 дозасын да алган. Киләсе елда коронавирус белән авырган кешеләргә диспансеризация өчен чыгымнар күләме 3 тапкыр арттырыла. Шулай итеп, 2022 елдан комплексы тернәкләндерү 18000 сум торачак, дип ассызыклады Татарстанның мәҗбүри медицина иминияты фонды җитәкчесе Алсу Мифтахова Дәүләт Советының 26-нчы утырышында. Алсу Мифтахова сүзләренчә, компьютер томографиясе һәм МРТ коронавирусны ачыклый торган тестларны үткәрүне арттыру күздә тотыла. Ковид йоктырган пациентларның стационар шартларда һәм өйдә дәваланганы өчен түләү федераль мәҗбүри медицина иминияты фонды акчалары хисабына гамәлгә ашырылачак. Ковид кичергән пациентларның сәламәтлеген тикшерү өчен быел резерв фонды хисабыннан Россия хөкүмәте 72 миллион сум бүлеп биргәне билгеле. Киләсе елда тирәнтен диспансеризация өчен 3 тапкыр күбрәк 231 миллион сум бүлеп биреләчәк. Мәгълүмат Татаринформ агентлыгыннан алынды. 27-29 октябрь көннәрендә Идел яшьләр үзәгендә укулар узачак һәм ул яңа эш башлаучы эшмәкәрләрне һәм авылда үзенең фермерлык эшен ачарга теләүче яшьләрне җыя. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, чара үз бизнесын башларга теләүчеләрне крестьян фермер хуҗалыгы өлкәсендә эшмәкәрлек эшчәнлеге нигезләренә өйрәтү, аларга үз эшеңне уңышлы башлау өчен кирәкле белем һәм осталыклар бирү, бизнес планлаштыру күнекмәләрен үзләштерү һәм авыл яшьләре арасында эшмәкәрлекне популярлаштыру максатыннан оештырыла. Авыл җирендә үз эшен булдырырга теләүчеләр күп, ләкин чынлап тотынучылар бармак белән генә санарлык. Андыйларны нәрсә чыныктыра? Теманы Рәдифә Ногманова дәвам итә. Ләйсән һәм Зәкиҗан Хәсәновлар Иске Михайловкада яши. Икесе дә гомерләрен колхозда эшләп уздырган авылның абруйлы, тырыш кешеләре. Инде күптән пенсиядә булсалар да, ишек алды тутырып, кош-корт, абзар тутырып, мал-туар асрыйлар. Көне буена йөгерәбез инде. Пенсиядә булгач. Аллага шөкер, пенсияны биреп баралар. Алай ашамлыкны җиткезәбез инде сарыкларга, сыерларга. Күп кенә белгечләр бүген мал-туар асрауны чыгымлы өлкә дип саный. Кәрим булсын дисәң күпләп асра һәм азык үстерүгә үз җирең булсын. Зәкиҗан абый белән Ләйсән апада фуражга дигән бер төкне сатып ала. Әпишәнен үзләре әзерли. Дөресен әйткәндә, бүтән эшле белмибез. Дөресен әйткәндә, яшел матым түгел. Ну просто безнең яшьтән канга сеңгән әйбер. Без как-то ул мал-туар булмаса, оштан үләрбез сыман, шулай сыман тыела. Ну балаларга поддержка инде бөтенесенә. Ите, майы, сөте дигән шикелле. Хәсәновлар өчен мал-туар асрау гомерлек гадәт булса, Алексей Заикин өчен бу чагыштырмача яңа шөгыль. Авыл хуҗалыгына бер катнашуда булмаган инженер-электрик һөнәрле егет югары үсештә булган предприятиедәге саллы урынын ташлап фермер булып китә. 2016 елда ул үз эшен өр-яңадан башлый һәм Новоникольск авылында сарык үрчетү буенча ферма төзи. Соңрак фермасында мөгезле эре терлеккә дә урын табыла.
скотопоголовье мы закупили с помощью республиканских грантов в том числе. Беренче yüzüllü başlarıqta республика программасы ярдәмендә алдым. Бик әйбәт итле токым. Аларны алга таба да үрчетеп арттырырга ниятлибез. Вот, это было 3 года назад. Сегодня мы, в принципе, увеличиваем поголовье и продолжаем увеличивать его. Будем продолжать. Бүген биредә чама белән 1700 баш сарык, 280 баш мөгезле эретерлек асрыйлар. 700 гектар мәйданда азык-төлек һәм бертөкле культуралар игәләр. Фермада сезон вакытында 9, ел әйләнәсе 6 кеше эшли. Уртача хезмәт хакы 25 мең тәшкил итә. Техника барысы да яңа, аларны Алексей республика грантлары ярдәмендә алган. 5 ел эшләү дәвамында фермер хуҗалыгы булдырып аякка бастыру өчен Заикинга бик күп акча салырга туры килә. Кредитларсыз гына булмый, ди фермер. Республикада грантлар алу өчен иң башта бизнес үстерүгә кызыксынган булуыңны расларга кирәк. Әлмәт районы фермерлар ассоциациясе җитәкчесе буларак Алексей буларның барысын да бик яхшы белә. Грантлар, субсидиялар буенча барлык мәгълүмат республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы сайтында бар, ди ул. Ну, естественно, для человека, который впервые, может быть, начинает знакомиться с этой информацией, очень много... Беренче тапкыр үз бизнесын төзергә теләгән кеше өчен күп санлы мәгълүмат аңлашылмаска да мөмкин. Сорауларыгыз булса, шәхсән үземә мөрәҗәгать итә аласыз. Лучше начать или там, какой программой лучше на данном этапе воспользоваться. Республиканың аграр яшьләре оешмасы белгечләре сүзләренчә, бүген республикада алар ярдәмендә үзеңне һәм авылдашларыңны эшле итү өчен 70 миллионга чаклы грант алырга була. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда мәктәп ашханәләрен төзекләндерүгә киләсе елда 1 миллиард сум акча каралган. Бу хакта финанс министры Радик Гыйзатуллинга сылтап Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Шул ук вакытта мәктәп һәм балалар бакчаларында эшләүчеләрнең хезмәт хакын арттыру мәсьәләсе буенча эш бару хакында әйтелә. Әзерләнгән исап-хисаплар республика җитәкчелегенә карар кабул итү өчен тәкъдим ителәчәк. Финанс министрлыгы мәгариф тармагында 2022 елда чыгымнар күләме берләштерелгән бюджетта 109,8 миллиард сум, республика бюджетында 68,7 миллиард сум тәшкил итәчәген әйтте. Соңгы елларда гомум белем бирү учреждениеләрендә капиталь төзекләндерү программасы аерата актив башкарылды. Шул исәптән Әлмәт районында да күп кенә мәктәпләрдә капиталь төзекләндерү Татнефть компаниясе ярдәм белән мөмкин булды. Төзекләндерү бер хәл, төзекләндерелгәнне кадерләп куллану икенче мәсьәлә. Бу һәркемнән беренче чиратта күркәм тәрбия сорый. Сүз кайчандыр Татарстан нефтчеләре төзекләндереп куллануга тапшырган чишмәләр турында. Аларның саны төбәгебездә берничә йөзләп исәпләнә һәм һәр кайсының аерым тарихы бар. Ринат Курбангалин ирекле авыл имамы. Кәскидә туып үскән үсмергә 14 яшь вакытында җирле күмә хуҗалыкта бош хисапчы булып эшләүче әтисе ирекледә йорт сала һәм шуннан бирле гаилә биредә төпләнеп калады. Ринат ага гомер буе нефть-газ чыгару өлкәсендә эшләп, бүген Илхофнефть идарәсенең мактаулы пенсионеры булып исәпләнә. Гомер бакый чишмә булган урыннарда гына авыллар хасил булган. Безнең авылның тарихы да шул чишмәгә бәйле, ди Ринат ага. Ирекле авылы чишмәсе моннан 10 еллар элек нефтьчеләр тарафыннан төзекләндерелгән була. Авыл җирлегендә урнашкан күп санлы чишмәләр арасыннан бу иң күп сулысы исәпләнә. Нәкъ менә биредән чыккан су балыкчылар һәм табигать кочагында ял итәргә яратучылар үз иткән иске Михайловка буаларын тутырып тора да инде. Ләкин һәр йортка су килә башлаган дәвердән башлап, чишмәләр турында кайгыртучылар азайды дип борчыла авыл имамы. Кайчандыр чишмә тирәсенә тотылган коймаларның тимер трубаларын караклар урлый. Өстәвенә бирегә ял итәргә килүчеләр дә үзләреннән соң чүп-чар калдырып китә. Әгәрчә авыл җитәкчелеге тарафыннан моның өчен махсус тартма урнаштырылган булса да. Әлбәттә, сурәсендә әйтелгән инде чишмәләрегез корыса, аны бергездә яңадан чыгара алмас дигән, Аллаһ Тәгаләдән башка дигән. Шундый сүрә бар менә. Шуңа күрә инде менә тырышык чишмәләребез кырылмасын, аларны карап торыйк. Шулай ук инде зиратларыбызны да карап торыйк. Анда безнең бит инде вакыт булган туганнарыбыз ята. Алар бездән һәр вакыт дуга китәләр инде. Озак уйламастан авыл аксакаллары өмә игълан итә. Узган шимбә көн чишмә буена ирекле авылы кешеләре бергәләп чыга һәм барлык кирәкле эшләрне башкарады. Чишмә тирәсен төзекләндергәннән соң өмәчеләр Казанда пешкән ботка белән сыйланырга да вакыт таба. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Нефть, она образуется под землей. Райдерлар, кемнәр алар һәм Әлмәт белән ничек бәйле? Это направление сейчас очень актуально. Экологик программасын тормышка ашыру кысаларында азнакайда тагын бер чара узды. Спорт буенча мөмкинлекләр тудырылган, кулланырга кирәк. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз.
Татнефть гаммави җәмгыятының экологик программасын тормышка ашыру кысаларында Азнакай районында җитди эшләр алып барыла. Актүбе бистәсенең 2нче мәктәбендә балалар бакчалары мөдирләре һәм мәктәп директорлары катнашында уздырылган чара моның ачык мисалы. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Яшел калкан балалар бакчалары һәм мәктәп укытучылары катнашында уздырылган фокус төркемнәр нәкъ шулай атала. Чараның максаты балаларга экологик тәрбия бирү, Актүбе бистәсе һәм якын тирә төбәктә яшәүчеләр арасында экологик агарту эшләре үткәрү. Углеводородное нейтральное состояние нашей страны. Экологияның торышы бүген ил күләмендәге көн үзәк мәсьәлә. Каты көнкүреш калдыкларын аерым җыеп һәм эшкәртеп, аларны икенче тапкыр кулланышка кертеп, шүплекләрне һәм табигатьнең пычрануын киметергә мөмкин. Без бу юнәлештә тәрбияне кече яшьтән башлап, аны балалар аша әти-әниләргә дә җиткерергә исәплибез. Әлеге киңәшмәнең оештыручысы Татнефть гаммави җәмгыяте. Аннан килгән вәкилләр тарафыннан катнашучылар алдында мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балаларда экологик яктан әһәмиятле гадәтләр тәрбияләү темасына чыгыш тәкъдим ителде. Это направление сейчас очень актуально. Президентом Российской Федерации поставлена задача нам к 2030 Калдыкларны эшкәртү бүгенге көннең иң актуаль мәсьәләләренең берсе булып тора. Россия Федерациясе президенты тарафыннан 2030 елга калдыкларны утилләштерүне 2 тапкырга арттыру бурычы куелды. Бу эшләр барысы да полигоннар каты матдәләр белән тулмасын өчен, әйләнә-тирә мөхитка тискәре йогынты ясалмасын өчен башкарыла. Чыгыш ясаучылар проектны тормышка ашыру алымнарын яктырттылар. Утырышта модераторлар һәм педагоглар арасында фикер алышулар да булды. Чарада барлыгы 20 кеше катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Алтын алмалар турындагы әкият проекты 2017 елдан бирле эшли. Бу проектны Татнефть оешмасы инициативасы буенча Санкт-Петербург шәһәренең стрит-артны тикшерү институты гамәлгә куя. Шәһәребезне бизәгән мураллар белән бер рәттән тиздән Әлмәтне яңа индустриаль парк тулыландырачак. Аны калабыз кунакларына инде тәкъдим итә дә башладылар. Алсу Әмирова дәвам итә. Әлмәттә яңа индустриаль парк төзелеше дәвам итә. Ул Белоглазов урамында урнашкан Әлмәт җылылык челтәрләре предприятиесе котельный оешмасы янында булачак. Мәйданы 8000 квадрат метр. Бу урында тиздән яңа заманча скейт-парк, велоюллар, табигый үләннәр зонасы да булачак. Хәзерге вакытта бу территориядә нефть барлыкка килү турында мурал ясалган. Узган шимбә экскурсовод Альбина Нургалиева калабыз мураллары белән таныштырны максат иткән сәяхәт барышында экскурсияга килүчеләрне шушы теорияларның берсе белән дә таныштырды. Нефть, она образуется под землей, когда вода уходит под землю, происходит реакция с карбидами железа, и благодаря этому получается нефть. Бу территория тирәсе элек ябык булган. Тиздән монда сары торбалы мәйдан барлыкка киләчәк. Бу торбалар балалар өчен куркыныч булачакмы дигән сорауга индустриаль сквер проекты кураторлары җавап бирде. Алар бу территориядә барысы да куркынычсызлык таләпләренә туры килерлек итеп эшләнәчәк дип ышандырдылар. Такая индустриальная территория, да, скажем так, всегда она была закрыта и непонятно, что тут происходило. Вот, поэтому, конечно, мы в своей концепции имели в виду газовые трубы, да, вот вы видите, они у вас, в принципе, в городе достаточно часто встречаются. Экскурсияда экстремаль спорт төрләре белән кызыксынучы яшьләр һәм яңа парк турында күбрәк мәгълүмат белергә теләүче әлмәтлеләр катнашты. Мондай очрашуларның кайчан булачагын Алмет Public Art сайтыннан карап белергә була. Алсу Әмирова, Илдар Гимаев, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сәяхәттә катнашучылар арасында әйткәнебезчә, скейт-паркның проектын аеруча көтеп алучылар бар иде. Булар райдерлар, ягъни мәсәлән велосипедта, скейт тактасында, роликта йөрүче, гомумән экстремаль рәвештә хәрәкәт итүчеләр. Алар арасында алтын алмалар турындагы әкият проекты кысаларында бәйге игълан ителә. Видео бәйге җиңүчеләрен шулай ук шимбә бүләкләделәр. Бу хакта тулырак Яңалыклар вакытында иртәгә күрсәтәчәкбез. 23 октябрь көнне Бөгелмә шәһәрендә грек-рим көрәше буенча егетләр арасында традицион дружба бөтен Россия турниры булып узды. Ярышларда Татарстаннан 250 спортчы катнашты. Әлмәт шәһәрен грек-рим көрәше бүлегенең 30 спортчысы тәкъдим итте. Киеренке көрәш нәтиҗәсендә безнең егетләр 2 алтын, 4 көмеш һәм 4 бронза медаль яуладылар. 3нче урында Данил Мәссаров, Рахман Гасимов, Никита Квашнин һәм Салават Солтанов. 2нче урын ияләре Салих Галимов, Рамазан Рамазанов, Родион Егоров һәм Евгений Антошкин. 1нче урында Хамат Талипов һәм Руслан Балтабаев. Егетләрне ярышка Эдуард Джанвилян, Ойрат Вадигуллин, Динар Гатиев, Рамил Латыпов һәм Данил Корнилов әзерләгән.
20 октябрдан 22 октябрға қадар Пермь өлкесінің Чайковский шаһарында РСФСР-ның атқазанған тренері Геннадий Сарсацке һәм Чайковский физик культура һәм спорт институтының бірінші ректоры Анатолий Данилов истәлегенә грек-рим көрәше буенча бөтен Россия турниры узды. Егетләр һәм иратлар 2 яшь категориясендә сыналды. Ярышта катнашучылар Татарстан, Башкортстан, Удмуртия республикаларыннан, Пермь краенынан, Киров, Свердлау, Түбән Новгород, Самара, Ульян өлкәләреннән килде. Біріншілік үшін барлығы 240 күрәшші сынашты. Әлмәттан Олимпия резервындағы спорт мәктәбінің 7 спортшысы яқлады. Кейінгі күрәш нәтижесінде Әлмәт оқушылары яхшы нәтижелер күрсәттілер. 1 алтын, 3 көмеш һәм 2 бронз медаль. Иратлар арасында 63 кг ауырлық категориясында Ринат Зәләхетдинов 2-ші, Илдан Тұхбатуллин 72 кг ауырлық категориясында 3-ші орында. Егетләр арасында 57 кг ауырлықта Алиф Галиев 3-ші орынны, 38 кг ауырлықта Данияр Меңнегәрәев һәм 41 кг ауырлықта Тимур Янайкин 2-ші орынны яулады. Бірінші орын иясе 48 кг ауырлықта Ярослав Кобин. Әтиенлер балалары мәктәптән тыш шөгыльләр белән дә үстерү яклы. Һәм бу табигый да мөмкинлекләр бар икән, кулланырга кирәк. Бигрәк тә спорт буенча күп алар. Әлмәттә 50-дән артык спорт түрі белән шөгыльләнеп була. Шуларның 26-сы муниципаль спорт мәктәпләрендә. Иң зур һәм нәтиҗәләр буенча көчлесе ул Олимпия резервындагы спорт мәктәбе. Анда без дә булып кайттык. Әлмәт районы физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин сүзләренчә, Олимпия бүлеге дип аталу өчен берничә ел рәттән югары нәтиҗәләр күрсәтергә кирәк. Спортчылар ил күләмендә яхшы чыгыш ясап, төгәл структура һәм квалификацияле тренерлар булган очракта гына Олимпия резервы статусы бирелә. Школы, но помимо самой школы Олимпийского резерва, они также... Үзләренең Шевченкодагы биналарыннан тыш, алар шәһәрнең кайбер залларында, мәктәпләрдә дә балаларны әзерлиләр. Физик культура күллиятендә акробатика һәм гимнастика заллары эшли. Спорт мәктәбе үз бинасына гына бәйле дигән нәрсә юк. Шул ук илдәге иң яхшы бассейннарның берсе булган Мираста билгеле вакытта тренировкалар уза. Әлеге мәктәптә 1500-гә якын бала шөгыльләнә. Хәзер олимпиадаларда, дөнья чемпионатларында чыгыш ясаучы барлык спортчыларда Россия Федерациясе спорт мәктәпләренең шундый залларыннан чыга. Олимпия резервындагы спорт мәктәбе спорт төрләренә карап федераль стандартта язылган яшьтән кабул итә. Мисал өчен грек-рим көрәше 10 яшьтән, спорт сәламәтләндерү группалары 7 яшьтән кабул итә башлый. Башта дөрес егылырга, йөрергә, сыгылмалы булырга өйрәтәләр. Физик яктан әзерлиләр, билгеле яшькә һәм дәрәҗәгә җиткәч, башлангыч әзерлек группаларына күчерәләр һәм бала шөгылен дәвам итә. Мы рады встретить, рады принять детей. Шәһәребез, республикабыз балаларын кабул итәргә шатбыз. Бездә 7 спорт түрі буенча әзерлибез. Араларында олимпия төрләре дә бар. Безнең дөнья, Европа чемпионнары һәм призерлары бар. Күп балалар спорт мастеры һәм кандидаты нормативын үти. Тарихыбыз бай, шәһәребезгә күп яхшы нәтиҗәләр бирәбез. Олимпия резервындагы спорт мәктәбе директоры Эдуард Раджиев сүзләренчә, биредә ишекләр һәрчак ачык, тренировкаларны теләге булган һәркем карый ала. Ел сайын безнең Әлмәт командасы көрәшчеләре Татарстан, Россия командасын яклап чыгышлар ясый. Әлмәт районы буенча көрәш федерациясе директоры һәм көрәш тренеры Рүзел Ганиев сүзләренчә, елдан-ел көрәш белән шөгыльләнүче балалар саны арта. Тойсуган, Габдрахман, Кәләй, Кылшәрип, Михайлов, Кенәдер, Кәшер авылларында да түгәрәкләр эшли. Без инде балаларны 10 яшьтән алырга тырышабыз көрәшкә. Араларында инде 8 яшьлекләр дә булгалый. 10 яшьлекләрнең тренировкалары атнага 3 мәртәбә уздырабыз. Олырак яшьләрнең инде атнага 5 мәртәбә тренировкалары. Безнең инде нәтиҗәләребез елдан-ел зур уңышларга ирешәбез. Татарстан беренчелекләрендә, Россия беренчелекләрендә, ел саен инде дөнья чемпионатында чемпион миралар. Руслан Гайниятуллин милли көрәш белән 8 ел шөгыльләнә. Медальләр саны 30-га җиткән. Мин инде 1-нче класстан шөгыльләнәм. Миңа көрәш ошый һәм мин җиңәм. Бу елны мин Кубок президентында 2-нче урын алдым. Һәм поясной көрәштә 2-нче урын алдым. Амалия Салахова акробатика белән 2,5 ел шөгыльләнә. Аның сүзләренчә, спорт мәктәбе сыгылмалы булырга да, яңа дуслар табарга да мөмкинлек бирә. С одним тренером здесь гимнастки, у нас тренер акробаты именно.
Гадәттә, балалар калабызда хоккей һәм футбол барлыгын гына белә. Күп кенә спорт мәктәпләре сентябрь дәвамында яңа укучылар кабул итәргә әзер. Баланы спорт мәктәбенә бирәсе килгән әти-әниләр спорт мәктәбенә шалтыратып, баланың яшен әйтеп, кайсы төркемгә нинди тренерга язылып була икәнне белешә ала. Вакыт булган очракта бала белән бергә килеп, аңа тренировка ничек узганны күрсәтергә, директор белән сөйләшергә була. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.